Үземнең бер-ике сүзем бар иде, бабай. Әйт, кызым. Кирәкмәс сүз әйтмәсеңне беләм. Кәгазь каләм үз кулыңда. Иң элек үзең белән киңәшергә телим. Сөйлә, кызым. Бар эшем дә яхшы бара, бабай. Димә, мине тыңла әле менә бүген бер мал кулыма төшәргә тора. Ох, аны күрсәң син. Юк, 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 юк. Юк, юк, димә син менә мине тыңла. Каләм кашлы, сөмбел чәчле, асыл тәнле, ап-ак беләкле, шикәр телле, ширбәт сүзле, гөлдәй йөзле, энҗе тешле, Өркелеп кенә тора бит, аппагым, өркелеп кенә тора. Андыйларны падишаһлар да күрмәгән. Аз гына да хәтеремнән чыкмаган. Э, Мәскәү өстендә өч-дүрт табын гына хатыннар уздырырмын дигән идем. Әй, инде кәрҗә өстеннән бирле табын уздырганым юк, әйе. Э, Гыймран хаҗи Газизәсе Мәскәү өстендә сигез табын хатыннар уздырды. Ә безнекенең һаман ужуы җитми. Уздырырсың әле, ди. Бер көннәрне Гыймран хаҗи Газизәсенә 250 тәңкәгә бик матур, бик киң алтын беләзек алып кайткан. Мин үзенә әйтәм әле, миңа да бер алтын брошка алып кайтсын. Килендем! Ай, Алла! Нәрсә инде тагы? Килен, күп итеп бал белән кашык чыгар әле. Үләм, тирләтә идең ич, әле генә. Үземә түгел, килен. Ой, бетмәс монда бар, бөтен авыл малае безнең ишек алдында. Килен, әрепләшмә, әйткәнне эшлә. Ой, конфет ярамаган бигрәк тагын, бал. Конфет ашаса теш авырта аның. Ә менә бал ашаса эче авыртыр. Килен, әрепләшмә дип әйттем. Соң бит инде, әткәй. Канымны кыздырма. Мин сиңа бал ашарга түгел, үлеме. Кызсаң. Дәшәвәр хәзрәткә! Ана, сезне фиргавен токымнарын ашка чакыра килгәннәр. Әйе, барыгыз. Нәрсә, мине генә чакырдымы? Карт остаз икән, карт абыстан гына килсен дип әйттеме? Сине генәдер инде. Син әнә үзеңне генә зиратта көтәләрдер. Без Ай, ти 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 ти. Ай, ти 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 ти. Тор әйдә, кызым. Тор. Синең яшьтә болай озак яту килешми. Бигрәк иркә семьяда үскәнсең ахры, авыр булыр яшәве. Кай арада үсеп җитә диген син малайлары. Соң кызлар өлгергәч, иннән малайлар үсә инде. Тоже мне сказал. Кызлары.